Ассаламу алейкум. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Мөхтәрәм җәмәгать, онытканчы, ниткәнче, баштан игълан итеп бер-ике сүз әйтәсебез килә. Есть объявление, мөхтәрәм җәмәгать, после җомга становится, значит, ящик. Хотим собрать беженцам, которые приехали из Донбасса. Вот, поэтому кто желает, кто имеет возможность, пожалуйста, примите участие. Хорошо? Аллаһ Раббыбыз бар һәм бер һәм сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа алейһиссалату ул Аллаһның колы һәм илчесе. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбыз тагы бер форсат бирде шушында җыелырга һәм болай гына түгел, болай болай гына түгел. Ә без сезнең белән бүген, мөхтәрәм кардәшләрем, сөйләп китик шул әйбер турында, үзебезнең гамәл туплый торган китаплар турында, капчыклар турында. Менә безнең халыкта әйтәләр, гөнаһ капчыгы дигән әйтем бар бит. Гөнаһ капчыгы диләр. Ә нигәдер әйтмиләр савап капчыгы дип, шулаймы? Савап капчыгы дип әйтү юк. Чөнки динебез бит безне пәйгамбәребез дә алейһиссалам нәрсәгә өндәгән? Самокритичный булырга кирәк, шулаймы? Әле чынлап та бу дөньяда әз генә яшәп тә бер кешене дә әле күргәнем юк. Мин савап капчыгы дип авыз күтәреп нитеп йөргән, шулай бит? Нигә дигәндә, чөнки барыбер дә һәрбер кешенең хаталары бар, гөнаһлары бар. Ул хаталар, гөнаһлар нәрсә безнең өстебездә, өстебезне нәрсә зур йөк булып кысып тора, басып тора, шулай бит? Әйе. Һәм, мөхтәрәм җәмәгать, бүген без сезнең белән карап китәрбез кыямәт көннең кыямәт көне гомумән ул билгеле этаплардан торачак, андагы хәлләр. Менә мәхшәр кыямәт көне без кубарылгач, каберләрдән баскач, әнә теге тарафларга кузгалгач бөтенебез дә Шам якларына, шулай бит, җыелгач, хисап башланыр. Иншалла, хисап башланыр. Хисап, хисап инде ни димәктер ул, ягъни хисап булачак. Һәрберебез дә хисапланырбыз. Кем нәрсә эшләгән, нәрсә эшләмәгән, кем кемне рәнҗеткән, бурычны теге алучылар киләчәк безнең яныбызга, яки без кемнедер рәнҗеткән булсак, үч алырга дип әйтик инде, кешеләр хакларын алырга кешеләр киләчәк. Шуңа күрә, ягъни кемнедер рәнҗеткәнбез икән, үзебезнең теге нәрсә савапларыбызны без аларга нәрсә таратар, таратырбыз, шулай бит, өләшербез. Чөнки теге, әгәр дә бу дөньяда без, мәсәлән, күршебезнең Нәрсә син, табасын дип әйтик инде, алган булсак, шулай бит, һәм бу дөньяда яшәгәндә кире кайтара алмаган булсак, ул кеше килеп, бир мин минем табамны дип сорар. Ә кыямәт көнендә нинди, кайдан сез таба табачаксыз, шулай бит? Шуңа күрә дә таба бирә алмагач инде, нәрсә булган әҗер-савапларны аларга, ул кешеләргә инде таратырбыз. Иншалла таратмабыз. Юк, бу дөньяда бөтен проблемаларны чишеп китәргә тырышырбыз, шулай бит? Әйе. Һәм менә шушы хисаптан соң, хисаплар, диләр, тегеләр, болар таралгач, чөнки кайбер кешеләрнең шул хәтле теге саваплары таралыр, таратып бетерер ул, үзе бу дөньяда яшәгәндә дә җиткән кешеләргә саваплары калмагач, гөнаһларын, теге кешеләр үз гөнаһларын аңа йөгә башларлар. Шулай. Шуңа күрә шушы хәлләрдән соң, җәмәгать, икенче этап булачак, ул да Мизан. Мизан. Күрә имам муфассир, имам Аль-Куртуби әйткәнчә, менә шушы теге хисап нәрсә өчен кирәк, саналыр өчен. Менә күпме синең шул ахырдан гөнаһлар кала һәм күпме нәрсә саваплар кала, нәрсә шушы хисап өчен диелә. Ә үлчәү мизанда ул аларның төгәл санын белер өчен дип әйтергә. Төгәл нәрсәсен мизанда булган авырлыгын белер өчен, аңлар өчен кирәк дип әйтә. Ну, без инде безнең зәгыйфь акылыбыз белән күз алдыбызга китерәбез, кыямәт көнне шундый билгеле урынында. Әйтик инде, сатучыларның элек теге ясый иделәр бит инде мизан. Шундый кебегрәк бер зурмы, ниме, кечкенәме бер мизан булачак инде. Әйе, һәм шунда безнең инде һәрберебезнең дә гамәлләребезне, гамәл китапларыбызны куеп, әлбәттә, Аллаһ Раббыбыз нәрсәшәр үлчәр. Шулай бит? Шуңа күрә без дә бу дөньяда исәнбез икән әле, әле гамәлләр дөньясында икәнбез, бу дөнья гамәлләр дөньясы, кылган гамәлләр турында җәмәгать уйланырга кирәк. Шулай Менә Коръәндә Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Куллу нәфсин бима касабат рахина". Һәрбер кеше үзенең кылган гамәлләрендә әсирлектә. Үз, үз, үзе кылган гамәлләрендә әсирлектә. Аңлашыламы? Заложник у своих деяний человек дип әйтә Аллаһ Раббыбыз әйтә. Чөнки кылган гамәлләрдә әсирлектә булырга була. Ә була җәмәгать. Шулай бит. Менә бит безне дә бит нәрсә борчый? Борчый. Без кылган гөнаһлар. Без дә ул кылган моңарчы гөнаһларда әсирлектә бөтенебез дә. Авыр безгә. Без уйлыйбыз, Аллаһтан чын күңелдән кичерү сорыйбыз, Гафу, кичерче. Чөнки без кылган гөнаһлар безне борчый, өстебездә алдан әйткәнчә, йөк булып тора, җәмәгать. Менә шундый әйбер. Менә теге бер шәйх болай китерә ди, бер хәлне дөньяда булган. Бер егет ди, теге иман зәгыйфьлеге сәбәпле ди, нәрсә? Бер сайт бар икән, җыен, шакшылык, вәхшилек күрсәтә торган сайт бар икән, һәм бу өйләнмәгән егет сайтка подписка ясый, әйме, подписка ясый. Һәм моңа анда атна саенмы, ай саенмы билгеле видеолар, фотолар килә башлый шунда. Аңлыйсыз инде нинди видеолар, фотолар, шулай бит. Һәм бу егет яшь бит инде, бик төшенми, аңламый нәрсә, дөнья әле рәхәт, сәламәтлек бар, кесәдә акча бар, шулай бит. Аллаһ турында уйлыйсы әле пенсиядә генә, шулаймы? Бу егет үзенең шушы рассылканы почта белән дусларына да ясый. Ничәдер анда, мәсәлән, 5 дус булса да, 10 дус булса да, әне бу шакшылык, пычраклык үзенә килә, аннан соң ул нәрсә кызык бит. Бу фоткаларны, видеоларны тегеләргә дә җибәрә. Мөхтәрәм җәмәгать, бер көнне бу егет Аллаһның тәкъдире белән үлеп китә. Үлем фәрештәсе аны алып китә. Бу егет үлә, ә һаман теге видеолар нәрсә эшли? Моңа килә һәм моның почтасына дусларына тарала. Ә бу, бу бит, үлем бит ул, Пәйгамбәребез алейһиссәлам әйтә, гыйбрәт. Бу әле якыныңны югалтмаганда әле иркен яшисең. Ә менә дусларын югалттылар, алар да ул мизгелдә нәрсә турында, Аллаһ турында, теге дөньясы турында уйлый башладылар. Шулай бит? Кеше шундый барлык бит инде. Шуңа күрә болар да күрәсең чамалый төшенә башлаганнар һәм теге сайтка язганнар. Рассылканы туктатыгыз әле дип. Ләкин әйткәннәр аның аларга нәрсә дип? Теге дустыгыз сезнең дүрт Дүртме анда бишме елга подписка ясады. Дүртме биш ел буена менә шушы пычраклык, шушы гөнаһы кешеләргә нишли тарала. Һәм шушы шул сәбәпле дүрт-биш ел теге үлгән дусларына нәрсә гөнаһ эшли, Аллаһ сакласын, танып тора. Менә шундый җәмәгать бер мисал сезгә, шулай бит? Шуңа күрә без дә бу дөньяда яшәгән вакытта тырышырга тиеш инде максимально чамалап эшләргә, эшләребезне, ниләрне. Чөнки без сәбәпче булабыз я яхшылыкка, я начарлыкка. Менә яхшылыкка сәбәпче булсак, нәтиҗәбез яхшы булыр иншалла. Мәсәлән, гаилә башлыклары да, әтиләр, менә сез ир-атлар, гаилә башлыклары, карагыз, ничек эшли ул. Әгәр дә сез үз балаларыгызга яхшылык өйрәтсәгез, динне өйрәтсәгез, шулай бит. Мәсәлән, Фатиха сүрәсен өйрәтсәгез балагызга, һәм сезнең балагыз һәр биш анда вакыт намаз саен шулай бит Фатиха сүрәсен укыса, сез ул балагызның укылган Фатихасында да, Фатихасына да өлешле булачаксыз, шулаймы? Шулай киресенчә дә булырга мөмкин. Әгәр дә әти кеше баласына гөнаһ өйрәтсә, шулай бүгенге көндә күп бит андый мисаллар, шулаймы? Яхшылыкны баласына өйрәтмәгән кешеләр бар. Мәсәлән, әтисе тәмәке тартып йөрсә, һәм бала бит инде кемгә карый? Әтигә карый. Баласы да гомер буе тәмәке тартса, чөнки ул үрнәкне атасыннан алган, шушы харам өчен әтисе дә нәрсә өлешле булачак җәмәгать. Менә шундый әйбер ул. Шуңа күрә без нәрсәдәдер өлешле була алабыз. Шулай бит? Өлешле була алабыз. Я яхшылыкта, я начарлыкта. Менә кичә генә егетләр белән сөйләшеп утырдык теге. Менә хәзер бит бар күп теге сетевой пирамидалар, шулай бит? MLM диләр инде аларны. Алар хәзер бик күп. Анда система нинди теге? Бар аны башлап җибәрүче, һәм аннан китә-китә тармаклар кеше үзенә, ну, кешеләрне, сатып алучыларны, потребительләрне эзли, шулай бит? Туганнар арасында бар да шундый кешеләр, шулай бит? Сезне дә ул сектага дип әйтим инде чакыручы кешеләр булгандыр, шулаймы? Туганым, кил, кил, кил. Менә чынлап әйткәндә, без туганнарыбызны намазга чакырмыйбыз, алар шушы бизнеска чакырган кебек, шулай бит? Аларның чөнки күзләре яна, анда аларның акча булачак, прибыль булачак хәзер. Күпме кеше күбрәк җыясың астыңа, шулай бит, пирамида астына, шул хәтле күбрәк акча булачак. Ләкин иң шәп пирамида нинди ул? Ну, болай условно әйтәм, пирамида, димәк, ислам. Менә иң югарыда кем безнең? Пәйгамбәребез алейһиссалам, шулай бит? Ул өйрәткән сәхабәләрне, ничәмә йөз анда мең сәхабәләрне. Ул сәхабәләр гаиләләрен өйрәткәннәр, дәгъват кылырга чыгып киткәннәр. Алардан тарала-тарала, менә бүгенге көндә без сезнең белән татарлар утырабыз, мөселманнар мәчеткә җыелышып, шулай бит? Күрәсезме? Һәм шушы савапларыбызга алар да казана. Менә шулай эшләргә тиешле. Яхшылыкта, яхшылыкта узышыгыз дип әйтә бит Пәйгамбәребез алейһиссалам. Моның кебек булырга тиешле җәмәгать. Яхшылыкта узышырга кирәк бер-беребездән, шулаймы? Шуңа күрә сез бер кешене өйрәтәсез икән яхшылыкка, ике кешене өйрәтәсез икән, ул ике кеше шулай үз чиратында тагы берничә кешене өйрәтә икән, менә китә нәрсә? Шушы схема. Сез дә урынында, иншалла, өлешле булачаксыз. Аллаһның ярдәме белән. Һәм, мөхтәрәм җәмәгать, кире кайтыйк. Аллаһ Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Ваттаку яуман турҗауна фихи илаллаһ. Аллаһка кире кайту көненнән куркыгыз дип әйтә. Аллаһка кире кайту көненнән куркыгыз дип әйтә. Сумма туваффа куллу нәфсин ма кәсәбәт ва хум ла юзламун. Ул вакытта кеше үзенең җәзасын тулы күләмдә алачак дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Тулы күләмдә алачак. Һәм аның белән нәрсә, нәрсә аңа карата бер нинди дә әз генә дә золым кылмабыз дип әйтә. Аллаһ Раббыбыз иң гадел, гадел булачак дип әйтә. Әкрәм моның турында да белергә кирәк, әлбәттә. Һәм Аллаһ Раббыбыз Ясин сүрәсендә шулай ук әйтте, Бүген, диде, кыямәттә беркемгә дә карата золым яки әшәкелек, начарлык кылмабыз, диде. Һәм сез кылган эшләргә сез әҗерен яки җәзасын казанырсыз, диде. Менә шушы аятьләр, сүзләр безнең алдыбызда, күз алдыбызда җәмәгать һәрвакыт торырга тиешле. Шулай нәрсәдер эшләр алдыннан анда һәрвакыт уйларга кирәк. Ә нәтиҗәсе нинди булыр? Ә Аллаһ риза булырмы микән миннән? Шулай бит, уйларга кирәк. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм җәмәгать, карагыз. Шундый әйбер бар, теге валюта дип аталган, шулай бит? Валюта. Менә бу дөньяның валютасы нәрсә? Доллар, нәрсә, евро, рубльләр бар. Һәм китте, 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 тугриклар, шулаймы? Һәм тагын бер валюта бар, аны күпчелек бу дөнья халкы аңа игътибар бирми. Нинди валюта ул? Кыямәт көне генә кирәк булган, шулай бит? Ә? Саваплар, шулай бит? Әҗерле гамәлләр. Менә ул долларлар, евролар, рубльләр, алар кирәк бу дөньяда һәм бу дөньяда шунда калачак һәм онытылыр, шулай бит? Ләкин менә шушы савап валютасын без бу дөньяда уң якта әйбәтләп туплап, күпләп җыйсак, кыямәт көнне нәрсә? Без иң бай кешеләрдән булачакбыз, иншалла. Шулай бит? Шуңа күрә дә ул куркыныч көндә менә шушындый валюта йөрер. Шуңа күрә дә шул мәсьәләдә безгә юнәлеш тотарга кирәк, шулай бит? Ул гамәлләрне, яхшылыкны, начарлыкны без беләбез. Ике фәрештә яза, аларның исемнәре нинди? Кирамен кәтибин, шулай бит? Аллаһ Раббыбыз, әлбәттә, болай да белә, кем күпме яхшылык, начарлык эшләгән, ләкин өстәмә нәрсә безгә Аллаһ Раббыбыз һәр яктан ике шаһит билгеләп куйды, шулай бит? Кыямәт көнне кеше әйтмәсен өчен, мин моны эшләмәдем дип. Ләкин кеше алай әлбәттә әйтә алмас. Менә шушы гамәлләр үлчәүне дә хәдистә карап китә алабыз. Расулебез алейһиссәлам әйтте, чынлыкта кыямәт көнне минем өммәтемнән булган бер кешене Аллаһ чыгарыр диде. Һәм бөтен халык, бөтен төре барлык булган шунда җыелган кешеләр алдында 99 китабын нәрсә чыгарыр һәм ачып куер дип әйтә. Менә аның китаплары ачып куелыр, менә бөтен кеше карап торыр, нәрсә эшләгән, нәрсә булган, менә шулай бит. Шуңа күрә дә без әйтәбез теге, әгәр дә инде бу дөньяда эшләгән гөнаһыңнан кешеләр алдында оялмыйсың икән, шулай бит, Ул вакытта кыямәт көнендә бөтен тере барлыкларга кылган әшәкелекләрне, гөнаһларны күрсәтүгә булса да оял дибез инде, шулаймы? Пока 99 китап ачылыр һәм ул бик күп булачак, менә күпме күз күрер дип әйтә, шул китаплар белән тулыр дип әйтелә. Шуннан соң Аллаһ Раббыбыз әйтер аңа, син ди бу кылган гамәлләреңне Кылдыңмы? Ягъни инкар итмисеңме берәр гамәлне булса да? Теге кеше әйтер, нәрсә дир? Юк, әлбәттә, мин бу гамәлләремне кылдым, мин боларны эшләдем, дияр. Аннан соң да Аллаһ Раббыбыз әйтер, синең берәр теге яхшылыгың бармы соң дияр. Һәм ул вакытта шундый бер кәгазь битендә язылган нәрсә алып килерләр, Лә иләһә илляллаһ, Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен. Һәм мизан өстенә куйгач, нәрсә, ул авыраеп, өскә, аска таба төшә диелә. Күрәсезме теге? Ягъни Асылда кешенең гөнаһлары да күп булырга мөмкин, шулай бит, нишлисең? Ул нинди кешеләр инде бу дөньяда яшәгән вакытта теге үз-үзләрен тәрбияләмәгәннәр, шулай бит, тырышмаганнар, намазларын тиешлечә дөрес итеп теге хушукланып укымаганнардыр, игътибарлы булмаганнардыр. Яшәгәннәр алар гөнаһта, ләкин барыбер дә Аллаһны таныганнар, Аллаһка сыенганнар. Шулай бит? Аллаһ Раббыбыз мәрхәмәтле. Аллаһ Раббыбыз менә шушы иман итү сәбәпле дә, иншаллаһ, күп кенә мөселманнарны, безләрне, иншаллаһ, тәмуг утыннан коткарыр. Менә шундый мәсьәлә бар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм дә ул мизанны авыр итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк соң безгә? Расулуллаһ алейһиссалату вәссәлам нәрсә диде? Шундый сүзләр бар диде. Кәлимәтәни хафифәтәни аләл лисан, тәкыйләтәни фил мизан, хабибәтәни Рахман. Ике сүз бар диде. Алар ди, телдә ул ике сүз җиңел әйтелешкә, шулаймы? Ә мизанда алар авыр булачак дип әйтә. Һәм ул сүзләрне Аллаһ ярата. Хабибатани иля Рахман. Аллаһ Раббыбыз ул сүзләрне ярата. Субханаллахи ва бихамдихи, субханаллахил азим. Менә ике сүз, ике җөмлә, шулай бит мизанда алар бик авыр булачак. Менә ул сүзләрне даим һәрвакыт кабатлап йөрергә тырышырга кирәк. Алар бик җиңел җәмәгать. Хәдисләрдә шулай килә. Кем дә кем бу 100 тапкыр көненә әйтсә дия, Расулыбыз алейһиссалам ул вакытта ул үзенең гөнаһлары йөгеннән котылыр дип әйтте. Гөнаһ йөгеннән котылыр. Ләкин менә бүген уйлап утырдым да бу мәсьәлә турында әйме. Без бит инде ишетәбез дә андый хәдисләр күп. Шушы сүзне яки сүзне әйттең дә, яки шушы сүрәне укыдың да, тәмуг утыннан котылдың дигәннәр бар бит инде андый хәдисләр ниләр. Шушы сүрәне укыдың да котылдың. Кеше бит нәрсә тели теге? Тиз результат тели, шулай бит? Ә менә беләсезме, шушы результатка ирешер өчен гомер буе нәрсә? Теге бер тапкыр гомердә Субханаллаһи ва бихамдихи дип әйттем дә, бөтен гөнаһлардан котылдым түгел. Шулай бит? Гомер буе даим менә шулай һәр көнне тырышканча яки атнага ким дигәндә бер тапкыр булса да, шушы 100 100 тапкыр әйтсәгез шушы сүзләрне, шулай бит? Сез чынлап та Аллаһ гарантия бирә, шулай бит? Гөнаһыгызның йөгеннән котылачаксыз, җәмәгать. Теге кайчакта без шулай хаталанабыз, ягъни бер бер укыдың да бетте, бөтен инне кичерде. Җәмәгать, алай булырга мөмкин, Аллаһ Раббыбыз бер кодрәтле, ләкин 100% результатка ирешер өчен һәрвакыт һәрдаим шулай эшләргә кирәк, җәмәгать. Укырга кирәк, укырга кирәк. Аллаһны мактарга кирәк, шулай бит? Һәм дә шулай ук мизанны, мизанда авыр булган әйберләрнең берсе ул да күркәм холык. Күркәм холык, ә күркәм холыкны булдыру ул җәмәгать бик авыр, яки кайбер кешеләргә белмим, мөмкин булырмы ул холыкны үзгәртү, ул бик авыр әйбер үзгәртү холыкны. Шулай бит, шуңа күрә күркәм холыкка ия булган кеше нәрсә? Мизаны нәрсә авыр булачак, иншалла. Шулай бит. Һәм Аллаһ Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Менә бит ул китапларны бирерләр, уң кулда, уң яктан бирерләр. Һәм ул кеше сөенер, күз алдыгызга китерегез, сезгә уң яктан гамәл дәфтәрегезне бирделәр, китабыгызны. Уң яктан. Аллаһ Раббыбыз тасвирлый ул хәлне, ул кеше әйтер. Һә, Һа, китабия. Карагыз минем китабыма, карагыз дип әйтте. Менә минем китабым, карагыз. Менә ул. Карагыз. Уң яктан бирелгән, менә. Эй, дөнья. Мәйдан, карагыз, менә ул. Кеше сөенде. Һәм аннан соң икенче аять итеп Аллаһ Раббыбыз әйтте, Инни хакыйкатьтә зананту әнни мулақин хисабия. Чөнки мин дип әйтте, бу хисап булачагын белдем һәм ышандым, дигән ул кеше. Бу көн киләчәген, булачагын мин көттем һәм ышандым. Шул сәбәпле инде гамәлләрен нәрсә эшләгән? Гамәлләрен төзәткән, гамәлләре яхшы булган, шулай бит? Һәм гөнаһларны эшләмәгән. Аллаһ Раббыбыз әйтә икенче кеше турында да. Кемгә гамәл дәфтәрләре сул яктан бирелер, ул кеше әйтер: Я ләйтәни, эх, дир, эх, я ләйтәни, ләм ута китабия. Эх, ди, миңа китабымны бирмәсәләр иде, дип әйтер. Бирмәсәләр иде. Күрмәсә идем шушы китаплар, китабымны, дип әйтер, ягъни. Күрә дә, мөхтәрәм җәмәгать, менә ике кеше мисалы. Шуңа күрә дә безгә дә җәмәгать уйланыйк, гыйбрәт булсын, иншалла. Болай гына сөйләмим инде. Шулай бит, бер нәтиҗә алыйк үзебезгә, уйланыйк, тырышыйк, әйе, безгә дә уң яктан, иншалла, дәфтәрләребезне, гамәл дәфтәрләребезне бирсеннәр. Тәмуг бит ул куркыныч, дәһшәтле урын. Әйе, әлеге вакытта без сезнең белән аны күрмәдек. Шуңа күрә тиешлечә ышанып та бетмибез кебек, ләкин ул урын безне көтә. Шулай бит, берзаман хәзрәти Айша радиаллаһу анха елый башлады. Куркып елый башлады һәм Аллаһның илчесе алейһиссалату вәссәлам килеп сорады, нигә елыйсың? Нигә елыйсың, диде аңардан. Мин, ди, тәмуг утын ни, турында уйладым һәм миңа мин курыктым, дип әйтә. Искә төшердем тәмуг турында. Һәм я Расулуллаһ алейһиссалам дип әйтә. Без ди кыямәт көнендә менә шушы вакыйлар вакыйгалар булган вакытта якыннарыбыз турында искә алырбыз микән ди. Гаиләбез турында як бу дөньяда бергә булган яраткан кешеләребез турында искә алырбыз микән дип сорау бирә. Расулуллаһ алейһиссалату вәссәлам ди, анда булгач дип әйтә, өч Урын булачак. Өч урын булачак. Кайда кеше үзе турында гына уйлар. Ягъни шуннан аңлыйбыз ки, башка вакытларда нәрсә барыбер дә теге хатыным кая микән, улым, кызым, балаларым кая микән дип барыбер дә кешеләр уйлаштыргаларлар, шулай бит? Ә менә өч урында кешеләр ди, нәрсә үзләре турында гына кайгырырлар. Беренчесе ул шул урын мизан янында. Мизанга карап торган вакытта, менә хәзер синең гамәлләрең үлчәнелер һәм кайсы якка авышыр инде мизан. Менә шул вакытта анда хатын да кирәк түгел, балалар турында уйламыйсың, шулай. Икенче урын ул Китаплар тараткан вакытта. Менә хәр китап килә, әйме? Менә китабың килә синең. Һәм син менә көтеп торасың. Кайсы яктан биреләр аны? Кайсы яктан бирелә? Уң яктанмы, сул яктан? Икенче шул урын вакыт дип әйтә Расулыбыз алейһиссалату вассалам. Һәм өченче урын ул сират күпере. Инде мизаннар, хисаплар диләр узгач, менә алдында, ягъни кешеләр барырлар, юлларын дәвам итерләр һәм сират янына килеп җиткәч, инде шулай бөтенебез дә иншалла карап торырбыз инде. Ничек итеп узарбызмы, юкмы? Чөнки ул мизанның астында тәмуг. Кемдер ул мизанны уза алмас, җәһәннәмгә төшеп китәчәк. Шулай бит? Шуңа шушы өч вакытта кешеләр ди үзләренең үзләре турында гына уйларлар дип әйтә. Беркем турында башка уйлый алмаслар дип әйтә. Шуңа күрә менә җәмәгать бу әйберләр турында да теге рәхәт әйберләр түгел, шулай бит, ләкин алар турында да иншалла без кирәк булса да сөйләргә тиешле, искә төшерергә тиешле. Шуңа күрә кабатлап әйтәм, гамәлләребезгә карыйк, гамәлләребезне төзәтик. Менә ул мөмкинчелек, Рамазан ае бигрәк тә, шулай бит. Рамазан аенда була Аллаһның мәгъфирәтен, Аллаһның кичерүен казанырга. Бу Рамазан аеннан була җәмәгать сабый бала кебек гөнаһлардан пакъланып чыгарга була. Менә мөмкинчелек ул, шулай бит. Ләкин аның өчен нәрсә кирәк? Тырышлык, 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 тырышлык. Эшләү үз өстебездә, үзебезне үзгәртү, нәфсебезне җиңү, шулай бит. Эш кирәк җәмәгать. Шуңа Аллаһ Раббыбыз бөтенебезгә дә насыйп итсен, мөттәкыйләрдән булырга, Аллаһтан, Аллаһтан куркучылардан булырга, тырышлык итүчеләрдән булырга. Аллаһның юлында тузан күтәрүчеләрдән булырга, шулай бит? Әйе, шуңа мөхтәрәм җыелышыйк, иншалла, тырышыйк, күркәм гамәлләр кылыйк, тырышыйк, әнә алдан әйткәнебезчә, Аллаһның динен өйрәтергә, иң элек гаиләбезгә, аннан соң башка кешеләргә яхшылыкка өндәргә, яхшылыкка чакырырга тырышыйк, яме? Расулебез алейһиссалам әйткәнчә, кеше ди бит, я яхшылыкка ачкыч була ала, я начарлыкка ачкыч була ала, һәм я начарлыкка йозак була ала, һәм я яхшылыкка йозак була ала дип әйтә. Шуңа күрә менә үзебез сайлыйбыз. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سميع الدعاء. الفخار الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.